Туған жерің идел буя, һәр телнең бар туган ире. Туган жерің кебек назлы, жырдай моңлы, татар теле дип яза Нажар Нәҗми. Юлыбыз, аның туган яклары, гомумән бик күп шәхесләрне тәрбияләгән Башкортстан Республикасы Дүртөйле районына. Дүртөйле 88 авылны берләштергән 65 меңнән артык халкы булган төрле тармаклар буенча алга киткән районнарның берсе. Шәһәр үзе исә искиткеч матур табигатьле Агыйдел елгасы ярына җәелгән. Әле кояшы, әле бураны белән гаҗәпләндергән яз башыда бу җирләрнең гүзәллеген киметми, ә киресенчә, аны куәтләндерә, рухландыра, яңа ягыннан ачадыр сыман. Без әлеге халәткә бирешеп әз генә туктап алабыз. Ишелеп яуган карны йырып булмас кебек тоела. Аннан соң ниндидер яңа эш алдыннан яуган кар яки яңгыр яхшы хәбәрче диләр бит. Димәк, безне алда бик матур очрашулар, бәхетле мизгелләр көтә. Бу бәхәссез. Әйтик, дөньялыкта барлык белән иркен һәм бәхетле яшәр өчен киң белемле, сабыр холыклы, уңган куллы булу һәм иртә торырга өйрәнү шарт дип яза сугыш һәм хезмәт ветераны Дүртөйленең почетлы гражданины, журналист Әхсән Сәлимов. Районның тарихын беләсебез килә диюгә, безне аның янына юлладылар. Ул Дүртөйле җиренә дигән китабын кулына алып, сүзен башлады. Кайчандыр шушы урында, әле Дүртөйле утырган урында Сүлтәнбәк оглы булган. Сүлтәнбәк Мәтиков дигән кеше булган. Шул Мәтиков Петр Первойның 1695 елгы азап вакытында катнашканда үзенең авылдашлары белән, шуңа күрә аңарга бик күп җирләр биргән. Хәзер Дүртөйле иле Шакмагыш, Шәс Бүздәк районы җирләре аныкы булган. Ул князь. Еллар узган, елга ярында хезмәт итүче тәрбиясез бурлаклар монда урнашкан халыкка тынычлык бирмәгәннәр. Биредә яшәүчеләр урманга таба күченергә мәҗбүр булганнар. Аннан соң бу җирләргә 4 башка милләт кешесе килеп урнашкан. Дүртөйле исеме шуннан калган дип фаразлана. Мин Дүртөйлене 4кә бүләм, үземчә. Историк буларак 4кә бүләм, тарихчы буларак. Беренчесе, шушы 4 йорттан башлап 1858 елга чаклы. 1858 елда Нижний Новгородтан килгән Русалка дигән пароход, пассажирский пароход. Капитаны шушы да яр буенда туктап, менә шушында пристань булачак дип борт книгасына язып куйган. 1870 елларда пристань эшен башлап та җибәрә һәм Дүртөйле сәүдә үзәгенә әверелә. Билгеле, бу зур сәүдәгәрләр барлыкка килүгә дә этәргеч бирә. Революция алдыннан Дүртөйледә 49 торговый предприятие булган. Мастерскойлар һәм башкалар. Көндәлек товарлар ва сату иткән Сагызада Максутов атаклы көписул беренче Рус дәүләт думасына депутат булып сайланган. Дүртөйледә район учреждениеләрен урнаштырырга байларның асапняклары күп булган. Шуңа күрә Дүртөйледә Госбанкта булган, Земельный банкта булган, Коммерческий банкта булган. 1930 елны Дүртөйле район үзәгенә әйләнә. Бу хакта тулы мәгълүмат шәһәр музеенда саклана. Район кунаклары монда кермичә китми. Зауык белән төзелгән, җыелган музей бик күп вакыйгалар, шәхесләр исемен саклый. Без Дүртөйле шәһәрендә аның истәлекле урыннарын карап йөрибез. Менә Башкортстан халык шагыйре Нажар Нәҗми исемен йөрткән урам. Шушы минутта халкыбызның бөек шәхесен биргән авылга барып кайтасы килде. Димәк, юлга Миңеште авылына. Юл буйлап барганда Венеция дигән атамага күз төште. Баксаң, үзе бер генә урамлы татар авылы икән. Ә менә ни өчен Венеция? Гаҗәп. Безгә ярдәмгә Россиянең ат казанган укытучысы Галим Вил Казыйханов килде. 30 елларда безнең илдә колхозлашу чоры башлагач, Дүртөйледән 4 чакрым ераклыкта торган Иске Сүлтәнбәк авылыннан бик күп кешеләр шушы урында, әлеге Венеция авылы урнашкан урында урнаша башлаганнар. Районнан жер үлчәүче землемер килгән, ул әйткән, сез монда оҗмакка килеп утырдыгыз дигән. Әгәр дә әлбәттә су басулар була, идел ташкан чагында. Сез су баскан чагында Италиядагы Венециядагы кебек үзегезне хис итәчәксез дигән.
Шулай итеп, бер яклап Агыйдел, икенче яклап урман чолганышындагы авыл табигатьнең матурлыгы белән бергә фаҗигасендә татый башлаган. Су басуларга да карамастан аның халкы китми, яраклашып яши. Бүгенге көндә бу җирләр күпләрнең яратып ял итә торган урынына әйләнгән инде. Мына минем хатırda калган Фатих Хөснинең бөек татар язучысы дип әйтергә кирәк. Монда килеп повестлар язуы. Иң беренче язган хикәясе аның Венеция дигән хикәясе булган. Анда аның тарихын менә әле мин сөйләгәнчә шулай сөйли инде мин. Андан да укып белдем аны. Андан соң авыл өстендәге йолдызлар дигән бик матур повесте бар аның. Шушы исемдә аның китабы да чыкты. 1900 хатırım ялгышмаса 57 елда язылган повесть ул. Менә ул шушында яшәп ул повестьны язды. Әлеге тукталыштан канәгатьләнү хисләре алып юлыбызны дәвам итәбез. Болытларны аралап чыккан кояш кебек калкулыклар арасыннан Миңеште авылы пәйда булды. Миңеште авылы яшь авылларга керә. Ул 1800 елларда барлыкка килгән авыл. Авыл колхоз центры булып тора. Миңеште Назар Нәҗми исемендәге колхоз урнашкан. Авылда 200дән артык хуҗалык бар. Бүгенге көндә авылның тирәягы бик матур итеп урманнар, күлләр, болыннар белән чолгап алынган. Агыйдел елгасы да ярак түгел генә агып ята. Шуңа күрә авылыбызның табигаты бик матур һәм шуңа бик яратабыз без аны. Яратмыйча мөмкин дә түгел шул. Очрашуларыбызны туган җиренә иң беренчедән булып мәдхия җырлаучы, танылган шәхсебез Наҗар Нәҗминең өеннән башларга булдык. Бүгенге көндә ул музей итеп җиһазландырылган. Татарстан белән Башкортстанны бит бергә нитә кушып тора торган төбәк булып тора шушы музей. Без инде авылыбызда шундый музей булуына бик шатбыз, шундый бөек шагыйрь тууына да без шатланып бетәрмәйбез, горурланабыз. Бөек дигән сүзне әйтсәң, Наҗар Нәҗми һәр вакыт туктатып төзәтәдер, сез миңа алай димәгез дип. Бик скромный кеше Наҗар Нәҗми, скромный. Безнең мәктәпкә еш килеп торадыр, музейга киләдер, музейдан ул материаллар алып торадыр, аның соңгы китабын язадыр. Узакта сузылган кыска гомер дип аталырга тиеш, аның исемнәрен әйткән. Безнең кайсы бер материалларны алып торган инде мәктәп музейыннан. Авыл мәктәбенә уздык. Наҗар Нәҗминең исемен мәңгеләштерүдә зур эш алып барыла монда. Укучылар исә аның иҗаты белән яхшы таныш. Бу сөендерә. Үлгәч мине җирләсәгез иде, Миңештенең сез ур башына, Кандавылдан чыккан яшь кояшның тәү нурлары төрсен ташыма. Күренеп торсын минем Агыйделем, пишән чабып йөргән урыннар, туганнарым белән урак урап, чәй кайнатып эчкән. Җырларымны эзләп дөнья гездем, күктә очтым, мендем тауларга. Кисәттеләр, анда кыялар күп, ныгырак тотын диеп бауларга. Безнең Башкортстанда узган сәяхәтебездә юлдашчыбыз, киңәшчебез Вил Казыйханов булды. Бик күпләр аның менә әлегедәй шигырьләреннән көч алып яшидер. Күп кенә популяр җырлар авторы, Россиянең атказанган укытучысы, Каюм Насыйри исемендәге премия лауреаты Вил әфәнде белән әңгәмәбезне без аның өендә дәвам иттердек. Шигырьләр мәсьәләсенә килгәндә, мин яза алмыйча калганда гына язам шигырьләрне. Менә безнең мин инде үземне Атнабаев, күпмедер күләмдә Атнабаев мәктәбен үткән кешеләр исәбенә кертәм. Университетта укыган чагында Атнабаев Кызылтан газетасында Әңгәм Атнабаев, Башкортстанның халык шагыйре бит инде, Татарстанда да аның исеме бик билгеле дип әйтергә кирәк. Яраткан шагыйребез безнең Кызылтан газетасы янында эшләгән чагында ул әдәби түгәрәк ачкан иде. Шушы түгәрәккә үз беренче студент йөрдек. Менә шунда үзебезнең шигырьләребезне тикшерттек. Шунда һәрбер утырышта Әңгәм абый әйтә торган иде. Шигырьне язарга кирәк, яза алмый калган чагында гына. Вил Казыйхановның бик күп кырлы иҗаты һәркемгә таныш. Соңгы елларда алар хатыны Фәүзия апа белән милли мәгариф өлкәсендә уку-укыту, яшүсмерләрне тәрбияләү, туган тел мәсьәләләренә багышланган хезмәтләре белән дә танылдылар. Әхлак ягыннан, әдәплек тәрбияләү ягыннан без бик әйбәт хәлдә түгелбез дип әйтергә кирәк. Чөнки беренче урынга әле безнең икътисад мәсьәләләре, экономика мәсьәләләре куела. Ләкин
ничек кенә булмасын, әгәр дә без әхлаклы җәмгыять тәрбияләмәсәк, тәрбияли алмасак, аның киләчәге юктыр дип исәплим мин. Ул җәмгыятьнең киләчәге була алмый. Без бүген нинди генә байлыкка ия булсак та, ул байлыкны үзебезнең рухи азыкка әйләндерә алмасак, һәм рухи яктан ныклы шәхесләр тәрбияли алмасак, без үзебезне дә, илебезне дә, үзебезнең җәмгыятебезне дә саклап кала алмабыз. Һәм алдагы көннәрдә дип әйтергә кирәк, алдагы елларда да бер генә прогресска да без ирешә алмаячакбыз бу өлкәдә дип әйтергә кирәк. Чөнки дөнья күләм тәҗрибәне өйрәнгәндә менә шушы нәтиҗәгә киләсек инде. Ижади үсеш технологиясы технологы, Крупская исемендәге премия лауреаты, Татарстан Мәгариф министрлыгы бүләге иясе Фәүзия апа исә гомере буе дәреслекләр яза. Бу дәреслекләр белән укыткан вакытта укытучы балаларның эшен оештыра, математиканы өйрәнү буенча. Һәм балалар үзаллы уйларга үзләре өйрәтә мәсьәләләр шишәргә һәм бик күп эшләү юлларын таба беләләр. Шуңа күрә алар инде югалып калмыйлар. Бу дәреслекләр белән эшләр өчен укытучылар махсус курслар үтәргә тиеш. Дәреслекләр белән бергә бөтен нечкәлекләре аңлатылган ярдәмлеге дә әзерләнә. Башлангыч сыйныф укучылары күбрәк дәрестә үзләре сөйләргә тиеш. Иҗади үсеш методикасы шуңа корылган. Һәм аның буенча белем алган бала югары сыйныфта да шул юлны таләп итә икән. Шуның өчен югары класс укытучыларына ярдәм итү йөзеннән рус телендә менә психодидактика, математика дигән китапны эшләдек. Монда 5-нче сыйныфтан башлап 11-нче сыйныфка кадәр 84 дәреснең шушы эшләнеше бирелгән. Бу бәяләп бетергесез хезмәт. Без милләттәшләребезне чын мәгънәсендә горурланып тыңладык. Ә соңрак Фәүзия апа безгә шушы төбәктәге тәмтымларның сирен дә ачты. Безнең дүртеле якларында бик яратып котлама дигән ризык пешерәләр. Котлама әзерләр өчен 4 йомырка яхшы итеп юылган, 10 туз һәм бер кичкенә генә сире инде мин котламаны баскан вакытта бер шәй колагы балны 2 аш кашыгы җылымса суга изәм дә сурына шуны кушам. Тагын менә ярты литр май җитә, сыйкмай һәм шүлмәк кирәк. Шүлмәктә булгап тору өчен пешергәндә менә мин орчык кулланам. Иң беренче йомырканы сытабыз. Туз күп кирәкме инде? Хәзер бал ретелгән суны өстибез. Һәм тагын яхшы итеп булгатабыз. Он өстәп, йомшак кына итеп камыр басабыз. Хәзер җыябыз. 1 миллиметр ярым булырлык итеп инде калынлыгын җыябыз. Хәзер кисәбез тосмаларга. Менә тосмаларга кискән арада шушы ярты литр майны шүлмәккә салып кызарга куябыз. Май кызганнан соң пешерергә вакыт җиткәч урыйбыз тосмаларны. Уралган тосманы урчыкка кидерәбез. Салабыз һәм урчыкны булгатып торабыз. Алабыз һәм төзәтеп куябыз. Менә котламабыз әзер дә булды инде. Барыбызга да тәмле ризыклар ашап, бу дөньяда иминлектә, исәнлектә, иманлы яшәүләр насыйп булсын.
Біз Башкортстан Республикасы Дүртөйле районында. Шәһәрне балкытып утырган Аллах йортына юлыбыз. Шу, нинди матур күренеш. Яшь гаилә нарасыена исем куштырырга килгән. Ашһаду алла илаха иллаллах. Одан тавышла ишкән ергә фәрештәләр килерләр дигән пәйгамбәрбез тыңлап торып, Аллаһ хузурына ашкынып китәрләр дигән. Дин ул насихат, дин ул киңәш, дин ул гомер сүрү җир йөзендә, бәндә булып. Мушы диндә хезмәт итәбез, әлхәмдүлилләh. Бүген көндә районыбызда 32 мәхәллә бар. Булгар бабаларыбыз моннан 1100 еллар элек кабул иткән дин ул халкыбызга, илебезгә хезмәт итте чынлыкта. Һәм бүген көндә дә менә шу мирас мәчетен алсак та, шу Дүртөйле халкына хезмәттә. Кем соң яшәп бәхетне үлчәп караган, кем үлчәмен эзләп табалган, яхшыны яманнан айыра белгәннәр, дөньяга бәхетле яралган. Сәяхәтебез дәвам итә. Безне бер туктаусыз шушы районнан чыккан шәхесләребезнең шигырь юллары узатып бара. Асыл яр группасы белән эшләгәндә инде татар халык җырларына игътибар итәбез. Татар халык җырлары репертуарга алырга тырышабыз. Татар халык җырларына түгел, гомумән халык җырлары, башкорт халык җырлары да бар. Үзебезнең хәвәскәр композитор менә Мөфтәдин Гыйләҗевнең иҗатына мөрәҗәгать итәбез. Шулай ук инде татар башкорт композиторларының әсәрләрен алып эшкәртеп халыкка җиткерергә тырышабыз. Һәм дә мин әле үземне бер кадәре шушы ансамбль ярдәмендә мәдәни агарту эше белән дә шөгыльләнәбез дип әйтер идем. Чөнки хәзерге яшьләр арасында, менә үзегез беләсез, татар халык җырларын, башкорт халык җырларын яшьләр өнәмиләр, эстрадага бирәләр дигән вакытта шушы җырланулар бик теләп өйрәнәләр, бик теләп җырлыйлар. Шуның өчен яшьләр арасында мин аны ниндидер мәгърифәтчелек эше алып бару дип тә әйтер идем. Сәнгатьле матур итеп яшиләр Дүртөйледә. Вакыт узган саен без аларга гашыйк була бардык. Җырласа җыры бар, биесә биюе, һәм аларны күрсәтеп бетергә әлеге тапшыру кысалары гына җитмәячәк. Киң күңелле, кудрәтле шул безнең халкыбыз. Исәнмесез,
hörmətli tamaşaçılar, sizin ekranlarda Dörtili televideniyesi işin başlap җибәрә. Дүртөйле шәһәрендә 1997 елдан җирле телевидение эшли. Монда татар, башкорт, рус телләрендә әзерләнгән тапшыруларны халык бик яратып карый икән. Телевидениедә эшләүнең максатының берсе инде ул телгә ихтирам, сөю тәрбияле дип аңлыйм мин. Һәм шушы юнәлештә эш алып барганда без мәктәп балалары белән, балалар бакчасында менә сабыйлар белән очрашып, аларның үзебезнең татар телендә сөйләгән шигырь булсын, җыр булсын, нинди уңышлары бар, шуларны җиткерергә тырышабыз. Әйе, җирле телевидение бик күп эш башкара. Аларның геройлары үз төбәк кешеләре. Шуның белән кадерле дә. Сүзебез һәвәскәр композитор Ришат Батыров хакында. Безнең гармонда менә бөтен бездә ничә ир-җегет бар. Безнең семьяда инде барсы да гармонда уйныйбыз. Әнием әйтү буенча 2 яшь ярымда тальянкаларда уже уйнап уйланган бала. Гомерем буена мин сәхнәгә кызышып яшәдем. Бүгенге көнне инде хәзер 68-дән артык җырым бар. Дүртөйледән ерак түгел Әсән авылы бар. Ул үзенең осталары, хезмәт сөючән халкы белән танылган. Авылга килеп керүгә без күренекле шәхсебез Шәйхзада Бабич музеена уздык. Безне анда да матур очрашулар көтә иде. Безнең районыбызда бүгенге көндә 200-гә якын музей эшләп килә. Аларның эшләре бүгенге көндә бик кирәк дип беләм. Бу беренчедән тәрбия бирү яшьләргә, балаларга. Шушы музейларда аларның үзләренең үткәргән экскурсиялары. Әйтик, яңа килгән, яисә олы яшьтәге булган язучылар, анда белгечләр алдында үзләренең чыгышларын, үзләренең белүләрен, белемнәрен әйтү, миңа калса, ул бик кирәкле бүгенге көндә. Бу балалар киләчәктә үзләренең тарихларын белгәндәй, киләчәк буенга да аны җиткерәчәкләр. Монда 400-дән артык экспонат саклана. Музейны баятып торалар. Менә мәсәлән, әлеге кул эшен Бату Гали Әкбәр улы Латыйпов ясап китергән. Без аны игътибарсыз калдыра алмадык. Йортына уздык та тын калдык. Мөгъҗиза кайлардан гына уйлап таба да нинди көчләр белән идара итә икән халкым. Искиткеч. Язучы китапны язса, мин китапны ясадым. Аны Мустай Кәримгә дә ясап, мәктәбенә, музеена тапшырдым. Шәйхзада Бабичныкы Әсән музейында бар. Бату абый, менә минем дә шушы эшне эшләп карыйсым килә. Менә мөмкин булса өйрәт әле, нәрсәдән башларга тиешсең һәм нинди кораллар белән кулланасың? Нинди бизәкләр нәрсә дип атала? Иң кирәге бер шушы пычак. Барсында шушы пычак. Менә шушындый бизәкләр кисә белер өчен мин пычак тотарга өйрәнергә тиеш. Пычак тотарга өйрәнәсең инде. Мәсәлән, минем менә шушындый бизәк кисеп карыйсым килә. Я булмаса менә монсын. Шул бизәкне эшләр өчен менә шулай итеп сыздык бит инде. Шуны итеп сыздык. Менә шулай итеп шушыны кисә башлап пычак белән менә шулай итеп менә шулай. Пычакны яткырып, син сөйлә, ничек икәнен, менә мин бит инде аны белергә тиеш. Пычакны яткырып кисәбез. Яткырыбрак. Хәзер мин дә шуны эшләп карыйм әле Бату. Шулай була. Димәк, пычакны менә шушылай яткырып, име? Шулай яткырыбрак. Бату абыйның эшләре үзенчәлекле. Алар матур бизәкләрне дә үз иченә ала, күп нәрсә турында да сөйли. Мәчетләре дә үзе уйлап тапкан, тылсымлы аның. Дөрес, бизәкләр кисергә өйрәнеп кенә бу эшнең асылына төшенеп булмыйдыр шул. Менә Бату абыйның эшләренең үзенчәлеге дә шунда. Беләсезме? Менә мәсәлән самавар. Аның капкачы да алына. Нәкъ шым самаварны кысыман өсте дә алына. Һәм инде хәтта борыны да борыла. Һәр эше сәнгать әсәре, безгә сокланасы гына кала. Әсән авылында без кошчылык фермасында да булдык. Инде күз сагынган сап-сары төсләргә уралып чыктык. Монда 70 кешегә эш биргәннәр. Чын хезмәт яратучылар бергә җыелган. Урамда буранлы яз, ә монда кояш төсе. Башкортстан Республикасы Дүртөйле районында булган сәяхәтебез төгәлләнеп килә.
Biz әз генә вакыт эчендә бик күп шәхесләребезнең исемнәрен атадык, үзләре белән дә аралаштык. Беләсезме, хәтта тормышка яңа карашларыбыз туды дип яшермичә әйтә алабыз. Милләттәшләребезнең бүгенгесе ямлырак, бу бик мөһим. Алар яңа үрләр алдында. Шәхесләрне бәяләр өчен үзеңә шәхес булу кирәк диләр Дүртөйледә. Бик матур, күңелгә ятышлы очрашуларның шаһиты булдык без. Ап-ак алтын җырларымны җырламыйм данлык өчен, җырлыйм алтын илем өчен, үз туган халкым өчен.